Башкалабызда Казан ярминкәсе үзәгендәге тарихи паркта «Россия минем тарих, татарлар ватанга хезмәттә» дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Аны ачу тантанасында Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов катнашты. Биредә татар тамырлы дворяннарның атаклы вәкилләре, төрле өлкәләрдә зур уңышларга ирешкән шәхесләр турында фото һәм видео язмалар белән таныштырдылар. Күргәзмәне беренчеләрдән булып Искәндәр Гыймалдинов та күреп кайтты. Тарихның тере лентасы дистәләгән мультимедиа экраннары, сенсорлы планшетлар, проекторлар һәм интерактив панорамалар аша килүчеләрне узган гасырларга алып кайтты. Экспозиция татарларның атаклы вәкилләре, татар тамырлары белән таныштыра. Аларның дәүләт хезмәтендә, әдәбиятта, философиядә һәм иҗтимагый фикердә зур өлешләрен керткәнлекләре турында сөйли. Булган тарихи һәм документаль материалларны алар караучыга, бирегә килүчегә зәвыклы итеп һәм үтемле итеп аны җиткерә белгәннәр һәм искиткеч күп мәгълүмат бирде. Әле үзләре дә әйтәләр, биредә булган тупланган мәгълүматның әле бик кечкенә бер өлеше генә кергән. Безнең бөек илебездә төрле милләт вәкилләре бер-берсенә якын яши. Милләт ара мөнәсәбәтләргә, мәдәният һәм гореф-гадәтләрне саклауга өлеш керткән бөтен дөнья татарлары турында сөйләү куанычлы. Искәндәр Гыймалдинов, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары.